Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр! Мин бүген үземнең архивны актарып утырадыр идем, беләсезме нәрсәгә тап булдым? Моннан 30 ел элек Казанда Бөтендөнья татар конгрессы үткән иде. Э, менә бу э, зур чарада безнең өлкәдән дә зур 10 кешелек делегация катнашты. Э, Насретдин, Насретдинов Олег Имамутдинович, Бикбов Рәвил Зуфарович, Исхаков Рафаил Лутфуллович, Нусратуллин Фәрит Гафиевич, ну мин инде, Надыров Шәфкать Лутфуллович, Рафиков Марлис Сәлимович, Сафиуллина Элиза Алпаутовна, Султанов Таһир Асхатович, Фархутдинов Мөнәвир Фатхутдинович, Шамматов Рәфит Рафикович. Менә ун кешедән хәзер өч кеше юк. Марлис Сәлимович юк, Таһир Асхатович юк, Мөнәвир абый юк. Менә 30 ел эчендә өч кеше юк. Э, конгресс турында нәрсә әйтәсем килә? Конгресс бик истәлекле вакыйга булды. Без анда бик күп яңалыклар ананы да барып алып кайттык. Конгресска килгәннәр иде бик күп илләрдән татарлар. Анда АКШтан да бар иде, Япониядән, Кытайдан, Финляндиядән һәм СНГ илләреннән, Татарстанның үзеннән, Россиядән бик күп делегатлар иде. Э, пленар заседание булды. Пленар заседаниедә э, очратырга туры килде э, Фәрит Сәйфулмүликовны, ул ул вакытта международный обозреватель иде, аны да чакырган булганнар. Шулай ук Мюнхеннан Азатлык татар радиосының мөхәррире Фәрит Иделле дә бар иде. Пленар заседаниедән соң без секцияләрдә сессияләрдә булдык. Мин тарих сессиясендә булдым. Ул тарих сессиясендә Мәхмүт Гәрәев генерал армияне дә күрергә насыйп булды. Шулай ук чит ил делегатлары арасында безнең Агафуров э, сәүдәгәр Элек Агафуровның оныгын да күрергә насыйп булды. Менә хәтерләмим, ул нинди илдән булгандыр. Кытайданмы, Япониядәнме, нинди илдән килгәндер. Э, исемен дә хәтерләмим. Ул үзенең визиткасын биргән иде э, Таһир Асхатовичка. Бәлки ул визитка бүген Таһир Асхатовичның тормыш иптәшендә сакланадыр да. Шулай ук Ә, тагы да менә шул э, Агафуровларның оныклары белән сөйләшкәндә бик кызыклы э, әйбергә тукталып китә алмыймын. Безнең менә шул сөйләшүләр э, Татарстан гостиницасында Агафуров шул оныгының номерында булды. Анда аның перевозчигы да бар иде. Без Таһир Әсхәтович белән төрле сораулар бирәбез, үзебез турында сөйләйбез һәм урыс сүзләрен кыстырып җибәрәбез. Ә ул, татар телен камил белгән кеше, рус телен белмидер иде. Без рус сүзен әйтсәк, безнең өч сүзнең бишесе, икесе русча, тәрҗемәчедән сорый, тәрҗемәче аңа тәрҗемә ясыйдыр иде. Менә шулай дип әйттеләр дип. Ул вакытта минем исем китте. Алар ул шул тиклем татарча матур сөйләшәдер иде, бер генә дә рус сүзе кыстырмыйдыр иде. Э, тагы да без менә э, икенче көнне э, конгрессның Сабантуйда булдык Казанда. Бик Сабантуй ошады, шундый күркәм үткәрделәр. Соңыннан катерларга утырып Киттек изге Болгар җиренә. Безнең ата-бабаларыбыз анда ислам динен кабул иткәннәр. Менә шул изге җирләрне безгә күрсәттеләр. Катерда безнең белән фин татарлары бардылар. Алар да татарча бик нык матур итеп сөйләшәләр иде. Тик аларның диалектлары гына, ничек хәзерге вакытта мишәрләр диделәр. Кара, кара дигәнне алар бак, бак, бак дип шулай әйтәләр иде, безгә кызык та, тик алар рус сүзләрен кыстырмыйлар иде. Тагы да кызыклы нәрсә, Австралиядән килгән профессор ханым чыгыш ясады трибунада. Ул үзе турында сөйләде, мин ди балаларымны йокыга салганда татарча әйтеп йоклатам, иртән аларны йоклата торган идем бәләкәй чакларында, иртән торганда татарча уяныгыз, балалар дип уята торган идем ди. Һәм һәрвакытта балаларга сезнең менә мәркәгез Казан, анда татарлар яши дип гел сөйләдем дип сөйләде. Соңыннан үзе турында менә бу чакыруны алгач, Казанга килеп төшкәч самолеттан таксистка барган, таксист татар кешесе утыра, татарча эндәшәм ди, ул миңа русча җавап бирә ди, мин ди, исем китте ди. Алар таксидан төшкәч тагы да татарлар күреп торам ди, төсләреннән аларга ди татарча сораулар бирәм ди, алар ди кайсы аңламый, кайсы русча миңа җавап бирә ди. Ул әйтә, нәрсә булды сезгә? Нишләп сез алай үз ата-баба телегезне оныттыгыз? Нәрсә, мин аңлап бетә алмыйм сезне, дип шундый чыгыш ясады. Кайсы халыклар, кайсы бер делегатлар аны шулай елап тыңладылар. Тагы да нәрсә әйтәсем килә, ул конгресс турында. Менә Булгарда чакта анда бик күп телевидениелар килгән иде. Мәскәүдән, Татарстаннан һәм башка төбәкләрдән. Бик күп менә шул төшерделәр. Тик телевизордан мин бер кадр да күрмәдем. Татарстанда бәлки Татарстан телевидениесе күрсәткәндер. Ә Мәскәү телевидениесе күрсәтмәде. Анда менә шундый кызык нәрсә булды. Олег Имамутдинов безнең җитәкче инде делегациянең аяклар ботинкаларын салды да яланаяк җиргә басып интервью бирде. Менә ул шул бик кызык итеп сөйләде. Менә мин ата-бабаларның җирендә басып торам. Бу минем туган җир, изге җир. Мин менә яланаякмын, мин ал, шулардан энергетика алам бу җирдән дип. Шундый матур итеп сөйләде. Менә күрәсе килә иде шул тапшыруларны. Юктыр инде, хәзер күреп тә булмастыр. Тагы да без кире кайтканда поезд белән бергә шулай сөйләшеп кайттык, шундый зур хисләр белән барыбызга да ошады, әйтәбез. Бигрәк тә менә чит ил татарларын күреп, аларның шулай татарча матур сөйләшүләрен күреп, без әйтәбез, менә кайткач, халыкны җыеп, барысын да сүләрбез дип шулай сүләдек тә, гәзитләргә, телевидениедә бу турыда сүләрбез дидек, яздык. Мин дә үзем Вечеркага да яздым, За технический прогресска да яздым, татар гәзитләренә дә бу турыда яздык. Мадис Рафиков ул вакытта телевидениедә эшләде иде, Екатеринбургның. Ул телевидениедән бу турыда сөйләде. Һәм шул вакытта сүз куештык. Менә без күрдек, без шундый зарядлар алдык. Хәзер башка кешеләрне җибәрергә кирәк. Алар да шулай канатланып кайтсыннар иде дип. Менә икенче корылтайда зур җыелышлар үткәреп, шулай делегатларны сайладык. Ә соңыннан инде белмим, ничектер, бәлки мин белмимендер. Андый җыелышлар булмады, мин ишетмәдем. Бу делегатлар итеп һәрвакытта сайланды. Бәлки кайсы бер татар оешмаларының җитәкчеләре, ә гади халык анда күренмәде. Минемчә, менә шундый зур чараларга татар яшьләрен җибәрергә кирәк. Күбрәк алар барып, үзләренә шундый энергетика алып кайтып, киләчәккә, татар халкының киләчәге өчен эшләсеннәр иде. Менә тагы да нәрсә әйтәсем килә. Башка минем әйтер сүзем юк. Хуш, сау булыгыз. Ярый, исәнлектә, саулыкта.